Дорогие мужчины, мы хотим вас поздравить с Днем Защитника Отечества. Вы наша опора и поддержка. Оставайтесь всегда такими же сильными, мужественными и непоколебимыми. В этот прекрасный день мы хотим поздравить всех мужчин штаба татар с прекрасным праздником, с 23 февраля. Шын күңелдән без сезгә котлыйбыз. Безнең кадерле егетләребез, сезне ватан саклаучылар көне белән шын күңелдән сезне котлыйм. Без хатын-кызлар сезнең шундый көчле рухыгыз белән, батырлыгыз белән без бик сокланабыз. Сезгә зур бәхет телим. Бары юлларда, бары бөтен сфераларда сезгә уңышлар гына телим. Безне саклагыз. Без сезне бик яратабыз. Котлыйм сезне. Беренчедән көчле булырга, сынмаска, ләкин шул вакытта үзеңнең эшеңдә булган йомшаклыгыңны онытмаска телим. Беренчедән, икенчедән мин аларга тормышларында бәхетле булуларын телим, чөнки бәхетле кешенең аның сәламәтлеген дә кайгырта, ул үзен дә кайгырта, дусларына да аның вакыты бар, үз тормышын бөтен матурлыгын күреп яши. Кадерле егетләребез, сезне 23 февраль белән котлыйсы килә. Шулай көчле рухлы, акыллы булып, безне яклагыз. Яныгызда булган кешеләрнең кәефләрен күтәрегез һәм иң мөһиме, шул кешеләрдән курыкмагыз. Без сезне яратабыз. Хотим поздравить всех причастных, так скажем, да? Раз у нас есть и мужчины, и женщины, защитники Отечества. С наступающим праздником, с Днем Защитника Отечества. Пожелать самое главное крепкого здоровья. Это самое главное. Счастья, мирного неба над головой. И поблагодарить их за все, да, что они делают, делали и будут делать. Canımın yarası, yaşasın yüreğim turunda. Musibe parası yoluma, okulsun günlerim turunda. Bizine ömrüm boyuma, aşıkla varır mecilerde. Ezilse parası yolları, ölür mü mikro bir günlerde. Bizine ömrüm boyuma, Özürse varası yılları Ölürmen mikro bölgelerde Bizimki varılmaz vakana Bökünde göremez arada Esretme bular müzikeye Şiddete kısasal arada Bizine ömerim bu yana Işıkla varır mecilerde